Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmətli Xızır TV tamaşaçıları, elhamdülillahi rabbil alamin. İmamdan Sırıq tapşırığının şiratdağı шығарылышы да indi келіп жетті. Бүгін də indi sizге motor һәм бик тә файдалы киңәшләр, җаваплар биребез, өметләнеп калабыз. Һәм безгә бүгенге тапшыруда үзебезнең кунагыбыз булышыр. Кунагыбызга килгәндә инде яшь имамнарыбызның берсе Абдурахман ибн Ауф исемендәге мәчетнең имам хатибы Данис хәзрәт Баһауддинов. Данис хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ассаламу ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, яшьләр дигәннән, яшьләр темасы шуннан да актуаль мәсьәлә. Проблемалар бик күп инде. Никах булсын, өйләнү булсын, укырга керү, эш табу, үзеңне ниндидер теге бер үзеңне табу. Менә сөйләп китәсе килә беренче сораудан, бәлки хәтта ки менә шушыннан түгел, аннак менә мондагы сораулардан чыгып алган бер әйбер бар, ул да булса, менә 30-35 яшьлек, әле без әйтәбез егетләрне дип, инде теге интернетта язсаң 30-35 дип, ул мужчина дип бирә, ират дип бирә. Ләкин әле 30-35тә дә теге үзебезнең егет дип кенә әйтәсе килә дигәндә, егетләрнең үзләрен таба алмаулары. Менә кемдер өйләнә алмыйча теге бәргәләнеп йөри. Кемдер үзен эштә таба алмый, бәргәләнеп йөри, бер эш, икенче эш, кемдер вакыт кира алмый. Менә бу тенденцияны күргәнегез бармы? Чөнки үземнең танышларым арасында да андый кешеләр бар. Бәлки үзем дә шундыйдыр әле һаман да теге сикер биремдер дигәндәй. Менә безнең кебек кешеләргә нинди киңәшләр бармы? Бәлки теге проблемаларын алып күрсәтеп буладыр. Шундый кызык бар, шутка бар теге. Мин тоже белмим үскәч кем булам дигән кебек. Мин әле үзем дә белмим үскәч кем булачакмын, хәтта үзем үскән уже бер кеше булсаң да. Мәсәлә киң таралган. Начар дип әйтеп булмый. Теге ул просто күренеш шундый ситуация дип әйтергә кирәк. Бу проблема түгел. Проблема ул теге алдарак воспитание белән бәйле, тәрбия белән бәйле. Бу кризис, ул теге авыр бер нәрсә түгел. Начар бер нәрсә түгел. Әгәр дә шушы авырлыкны, кыенлыкны, менә шу жан эзләнүен аңлап, эшемдә килеп чыкмый, монда килеп чыкмый, чөнки бармый дигән кебек шундый хисләрне утырып җентекләп тикшерсәң, просто теге кабаланып, нәрсә дә булса, өлгерим инде шу тормышында дип теге шапмыйча, туктап, тынычланып, шушы бер тынычлыкта үзеңнең тормышың турында уйлансаң, ул синең белән шушы кризис яңа бер башлангыч, шундый бер яңа юл булып китәчәк иншалла һәр тормышыңда. Нишләргә кирәк? Күңелеңдә булган, акылыңда, башыңда булган менә шушы тормышка карата булган бүтән фикерләреңне чыгарып салып, тикшергә кирәк җентекләп. Менә мин шулай дип уйлыйм. Мин шундый кеше булырга тиеш. Ират кеше шундый булырга тиеш. Шундый менә мировоззренческие убеждения дип әйтгәндә, менә тормышка карата, үзеңә карата, кешеләргә карата менә шундый определенияларны чыгарып җыярга кирәк. И тикшерергә кирәк лупа астында. Дөресме бу? Хакмы? На самом деле шулаймы? Тормышта шундый дәрәҗәгә ирешергә кирәкме? Андый максат бармы минем тормышта? Ул максатны кем куйган? Мен каян килеп ләкин ни өчен мин шулай дип уйлыйм? Ни өчен миңа бу шундый нык критически важно? Ни өчен мин түзә алмыйм? Кайчан миңа карата ниндидер бер теге критика килә? Ни өчен мин шундый халәттә? Ни өчен минем килеп чыкмый? Дигән сорауларны ачыкласаң, просто теге кабаланмыйча нәрсәдер артыннан йөгермичә, ана бер сорау биреп үзеңә шул сорауга җавап эзләргә тырышсаң, хаклыкта ничек? Асылда динебездә ничек? Аллаһ Тәгалә бу сорауга, бу халәткә ничек карый? Минем уйлавым, менә мин тормышка шулай иттереп карыйм. Бу дөресме? Аллаһ Тәгалә шулай иттереп карарга кушканмы? Миңа шушы әйберләрне миңа ирешергә тиешме? Шундый максат куйганмы миңа Аллаһ Тәгалә дип, шу булган планнарыңны тикшерсәң әйбәтләп, күп кирәкмәгән нәрсәләрне алып атасың, кешеләргә карата булган обидаларыңны, теге үпкәләреңне чыгарып атасың да, тынычланасың. Юры шул тынычлыкта, йөрәк тынычлыгында, үзеңнең бер теге амбицияларың тынычланганнан соң бер җайлы тормыш юлын табып, гаиләдә бәхетеңне
эзләп, балаларын тәрбияләүдә, аналарның янында булуда, кичкенә шундый бер гамәлләрдә зур мәгънә таба башлыйсың. Һәм йөрәктән эшләнә. Йөрәктән эшләнә. Ул бит теге үз үзеңне таба алмау, үзеңне теге дөрес кулланышта кулланмау белән бәйле. Әйме? Аны бит ничә кеше әйтми. Менә синдә теге үз тормышында менә мин әле кем булырга белмим. Сиңа беркем дә килеп әйтми, Ленар, сиңа менә шушы урманга барып, аны теге сукмактан барсаң, анда син күрерсең, анда һавада шундый бер такта үсеп тора, анда язылган Ленар, син главный редактор булырга тиеш дигән. Андый мәсьәлә юк. Андый җавап юк тормышта. Бер кешендә. Ул менә үзеңнең теге Аллаһ Тәгалә биргән, нинди көчләр биргән миңа Аллаһ Тәгалә, нинди талантлар биргән, нинди мөмкинчелекләр биргән, менә шуларны аңлаганнан соң, шуларны дөрес иттереп кулланудан килеп чыга менә шушы тормышның тулылыгы, аны мәгънәлеге. Менә мәгънәле тормыш яшәү, яшәргә тырышу. Безне дөрес җавапларга китерә, һәм инде безнең булган вакытыбызны, булган нигъмәтләрнең кадерен белүдә шушыннан туа, иншаллах. Менә шуның кадерен белеп яши башласак, нәрсә безгә кирәк, нәрсә кирәк түгел икәнен аңлап ала башласак, яки теге кайбер нәрсәләрдән бәлки кирәк тә түгел дип читкә куюда җиңелрәктер. Җиңеләйтәдер тормышны. Теге без бит җыябыз инде үзебезгә постоянно квартирага тегесен булсын әйтәсең, менә мода хәзер шундый миңа кирәк, мондый шапкалар, икенчегә кирәк, икенче төрле шапка, мода үзгәрә, гел мода артыннан йөгереп булмый бит инде. Шуның кебек кирәк нәрсәләрне аңлап, кирәкмәгән нәрсәләрдән баш тартып, тормышыбызны чистарткач, уже теге үзеңнең кем икәнен куя барганын аңлый башлыйсың. Амин шулай булсын, менә мәсәлән, бөтенесе яхшы булгандыр, яхшы булган дип әйтик, эшен тапкан, никахлашыр кыз тапкан, һәм менә инде бар да яхшы дип әйтик инде, һәм менә безгә сорау бирәләр. Никахка кадәр мәхәл бирергә мөмкинме? Кыз тапкан инде никах тиздән булырга тиеш, һәм безгә сорау килеп бештене. Никахка кадәр мәхәл бирергә мөмкинме? Бу беренче өлеше, икенче өлеше бар. Кызык өлеш, кәләш һәм аның гаиләсе бу мәхәрне туй алдыннан ясалган бүләк дип кенә белсәләр, мәхәр дөрес булырмы? Күңелле мәсьәләләр, вакыйгалар белән бәйле. Шундый сорау, алхамдулилlah, андый сорауларга җавап бирү күңелле. Нәрсә ул никах? Никах ул килешү. Килешү. Һәм бу килешү шундый теге син миңа, мин сиңа дигән кебек, әйме, шундый бер килешүдән гыйбарәттер. Һәм инде менә бу мәхәр дигән нәрсә, ул как бы договорның бер условиясе. Менә шу килешүнең бер шундый кирәкле бер условиясе. Һәм менә бу мәхәр теге мин шушы мәхәргә, шушы бүләккә ризалашып, шушындый мәхәр белән сиңа кияүгә чыктым дип кыз килә, һәм инде шундый мәхәр белән мин сине алдым дип ират кеше ала. Һәм менә бу мәхәр килешү. Әйме, ул менә ике кеше арасында булган договор, килешү. Һәм инде әгәр дә син ул бүләкне туй алдыннан бирсәң дә, теге никах алдыннан әйтеп бирәсең икән, менә мин сине шушы мәхәр белән биреп алам дип килешү бар икән, әйтелү менә булачак ир белән хатын арасында, әйме? Бу мәхәр теге алдан бирелеп куелган булса да, действительный булып санала. Теге дөрес булып санала. Һәм инде теге никах барышында да безне хәзрәт ачыкларга тиеш. Мәхәр бирелдеме? Теге кыз балага уяу булырга кирәк. Алдап битмәсен теге ират кешәйме? Нәрсә ул мәхәр? Кошан бирдең син миңа дигән кебек теге имам ачыкларга тиеш бит аны. Яки киресенчә теге көнне бирдем дигәч, ацыгансы бүләк иде аның мәхәргә башка нәрсә сорыйм инде. Әйе. Андый нәрсәне ачыклап, ну теге аккуратно булырга кирәк. Егет кешене тоже күтенә утырмасын кирәк, әйме, кошып китмәсен. Хәзер бит теге качественный никахлар тоже егетләр дигән. Ирләр тоже бик ценный әйбер, әйме? Үзеңнең кешеңне табу тоже бик катлаулы мәсьәлә бүген көндә яшьләр арасында. Менә шушы килешү. Әгәр дә килешү булды икән, ана әйме теге бүләк иттереп кабул иттеләр. Ну менә шушы килешүдә аңлаешлык бар икән, бу мәхәр дип биргән. Ул иншаллах никах көнендә түгел, теге никах укыган вакытта түгел, алданрак бирелгән булса да, иншаллах мәхәр булып саналачак, никах дөрес булачак, шушы килешү ачыкланылып, әйтелеп үтелсә. Гомумән бит инде теге чыннан да мәхәр мәсьәләсе алдан гадәттә сөйләшелә һәм мәсәлән аны мәхәрне туй алдыннан ясаган бүләк дип кенә
кабул итүне теге бәлки без мөселманнар әзрәк кенә аңлап бетерә алмыйбыздыр, чөнки ник дигәндә мәхәрне бит кыз сорый. Теге син миңа мәхәргә шуны бир дип бунда бит юк теге ират, мин сиңа моны бирәм дигән юк. Киресенчә, кызның хакы, кыз сорый. Шуңа күрә инде теге алдан ук мин синнән мәхәргә шуны сорыйм дигән сүз булгач, инде аңлашыла ки, менә син сораган әйбер теге бүләк итеп кабул итәндә тагын нәрсә ул синеке. Чөнки инде аңлар кирәк, хөрмәтле тамашачыларыбыз, мәхәр ул хатын-кызныкы, ул теге общий бюджетта түгел, общий бүләктә түгел, ул хатын-кызга полностью күчә, ул аның хакы, монда инде теге нәрсә сорасы да ул аныкы. Монда безгә теге менә шушы гаилә мәсьәләләренә, танышу мәсьәләләренә, никах мәсьәләләрендә булган общий культураны күтәрергә кирәк. Общий культура ничек булырга тиеш, ничек эшләсәң хәерлерәк була, бәрәкәтлерәк була, теге перчатка алыштыру түгел бит инде гаилә кору. Шулаймы? Нидер бер нәрсә сатып алуда түгел, ул тормыш озын бер юлга карата була, шундый бер җитди бер адым. Шуңа күрә теге җитдилеге белән аның проблемалары да күп теге арткы ягы дип әйтәйин, бэкграунд. Шушы мәсьәләдә безгә яшьләрне өйрәтергә кирәк. Менә шын-шынлап алып аңлатырга кирәк, нинди хатын сайларга. Ничек иттереп сиңа яхшы ир булырга, ничек иттереп сине үзеңне кечкенә вакыттан, яшь вакыттан ук тәрбияләргә, шул хатынга карата теге хөрмәтеңне күрсәтергә, ничек иттереп аңа ярдәм итәргә, менә үзеңне булган бүтән теге тәрбияңне хәтта, тәрбиянең асыл мәсьәләсе иттереп куярга була. Менә шушы баланы, менә мин әти-әни, мин бу баланы кемнеңдер бер ире, кемнеңдер бер хатыны булачак кеше иттереп тәрбиялим. Дальшерак иттереп карасак, кемнеңдер булачак әтисе, кемнеңдер булачак әнисе, мин бу баланы әти кеше иттереп тәрбиялим дип, уже кичкенә вакыттан ук мондый фикерне уже баланың акылына салырга кирәк. Улым, яки кызым, син тормышта ниндидер бер зур теге уңышларга, теге обычный теге успешный успех мәсьәләсенә караганда ирешмәскә мөмкинсең, әйме? Син шундый яркий бер кеше түгелдер, бәлки синең андый зур талантларың булмаса, бәлки син тәндә Мәскәүгә барып телевидениедә катнашмассың. Ул синең асыл мәгънәң түгел. Синең иң олы бер дәрәҗәң ул әни кеше бу. Синең тормышта ирешә ала торган иң олы дәрәҗәләрнең берсе ул әти кеше бу. Менә синең асылың шунда. Менә шулай итеп без баланы өйрәтсәк әгәр, менә уйлап кара, яшь бала кичкенә вакыттан мин әти булачакмын. Именно шушы әти булачакмын дигән вакытка әзерлек аны нәрсәгә теге итерә. Ул сайлый үзенә яхшы хатын. Ул теләсә кемне алмый. Ул алмый теге күтен булган өйрәтелгән кызларны, әйме? Ул үзенә әни эзли. Шушы баланың әнисен эзли. Кичкенә вакыттан. Шулай кыз балага да шулай дип өйрәтсәк, әйме? Син кызым әни кеше булачаксың. Син үзеңне сакларга тиеш. Син үзеңне күркәм итеп күрсәтергә тиеш, чтобы яхшы ират сине сайлап алды. Дәрәҗәле, үзен хөрмәт итә торган ират сине сайлап алып, синең менә шушы күркәм әни булачагыңны күреп сайлап алды, һәм сез икегез бергә күркәм бер бала тәрбияләдегез, күркәм бер гаилә булдыгыз, бер дәүләт булдыгыз. Менә шулай итеп без кичнәдән тәрбияләсәк, бу теге пар табу мәсьәләләре, гаилә кору мәсьәләләре ул теге проблема булмас иде. Ул гаилә проблемасы, ул гаилә проблемасы түгел. Менә шунда кичкенә вакытта бирелмәгән, төп асыл мәгънәләр кертелмәгән әйберләрне теге просто последствия дигән. Мин дә гадәттә сорау бирергә яратам, мәсәлән, исем кушканда бигрәк тә әйтәм, менә әни кеше шушы баланы кайчан тәрбияли башларга тиеш дип инде төрле җавап кайтаралар да, мин соңыннан җавап кайтарам инде. Әни кеше әйтәм, тәрбияли башлый баласын, бу әни үзе кичкенә вакытта әйтәм. Чөнки шул вакытта гына ирешеп була үзеңнең баланы тәрбияләргә. Үзең тәрбияләнгән, үзең кичкенәдән тәрбияләнгән вакытта гына. Әлбәттә теге мәсьәлә бик киң, зур, ләкин алхамдулилла инде бар берничә төрле шундый мәсьәлә. Менә дип әйтик, сораулар шулай язылган хәзрәт. Алдагы сорау менә булай яңгырый. Мин йөргән кызым белән никах укытырга телим. Никах укытканнан соң безгә вакытлыча аерым яшәп торырга мөмкинме? Тормыш шартларыбыз шундыйрак иде диелгән. Күз алдына китергән теге никахка кадәр мәхәрен биреп куйган. Менә хәзер никах инде укытырга телим менә укыганнар дип алыгын иншалла. Алар менә аерым бераз яшәп тора алалармы? Чөнки тормыш шартлары шундыйрак диелгән.
Бірінен теге никахтан соң обязательно ул бұның үйіне қайтырға тиеш екен, бұның үйіне қайтырға тиеш екен, екінші бір үйге қайтырға тиеш деген шарт жоқ. Нешік бұлдыра аласың, нешік келіп шыға, нешік сенің тұрмыс шартлары, шоңа қарап құрасың тұрмышыңны, ләкин енді теге түп хақларын сен хатының өтірге тиеш, әйме? Тырышырға тиеш, әйе түрлі вақытлар була, түрлі вақиғалар була, сразу теге бүтін нәрсені беріп бітіріп болмай. Әйме, ну тырышырға керегінде шушы основной хақларны ашату, үшерту, кейіндіру мәселелерін әйме теге хатын қызға бұлдыру. Өзіңдікі болмаса да хатын қызға бұлдырға тырышырға керек. Енді ойрым тұру халаты келіп шықты екен, енді неше тәсің шулай тұрып тұрасың, әйме. Никахның түп асылы ол теге сіздің бір-біріңіздің сөйлешуіңізді, аралашуыңызды, янәшә болуыңызды хәләлләштіре тұрған шындай бір юл. Сіз бірге бола аласыз, бірге қолға қол тұтынып йөри аласыз, бірге айрым бүтәннәр қалаймы, жерлерде, кішілер болмаған жерлерде қала аласыз. Бұл сөздің үшін хәләл. Иншалла, бұл шақта біріне проблема да жоқ. Амин шабызын. Хәзрәт, алдағы сұрау, ғайлә белән кич паркка саф һавада йөрергә чыкканда, ирем һәр вакыт бездән аерылып, очраган танышлар белән сөйләшә башлый. Мин бала белән озак кына аның танышлары белән сөйләшкәнен көтеп торам. Һәм бу һәр вакыт шулай. Мондый чиракта нәрсә эшләргә? Сөйләшергә. Ни өчен ират кешегә менә шушы сезнең компания теге шулай ук күңеле түгел, шулай ук теге теләк тудырмый, әйме, дусларына карата. Монда теге проблема иртә генә дип әйтеп булмый, әйме. Ул шулай да теге ни проблема бар андый иратлар ничектер менә үзләренә хатыннарын обесценивать итәләр, әйме. Игътибарсыз калдыралар дип. Игътибарсыз калдыралар. Аларның тормышында нинди зур роль уйнаганнарын аңлап бетермәгән ничектер менә хатын инде хатын дип теге икенче дәрәҗәсен төшерергә шундый предрасположенность бар, әйме. Бу җитди мәсьәлә. Бу иратларны тәрбияләү, ир-ат булу, хатын белән дә ират булу, ничек ул дигән менә теге безнең стандартлар юк. Ничектер менә күп кенә тренингларда, ниләрдә гаилә тормышы ничек булырга тиеш дигән тренингларда ниндидер безнең психология белән бәйлеме, ул белмим, западный модельләр, Европа модельләре килеп керә. Ничектер менә шу хатын кызның әни кешенең бала белән битә алаймы? Дәрәҗәсен төшерү модага кергән шәптер иратлар арасында. Бу инде берничә ират кешене, ир кешене теге аның гаделлеген, аның теге тәрбиялеген, әхлагын берничә күтәрми күрсәтми. Ир кеше ирлеген менә как раз шушы хатын янында хатынга булган күркәм мөнәсәбәте белән генә теге подтверждает, дәлилли ала. Әгәр дә ул хатынына карата шундый нидә бер игътибарсызлык белән аның хакларын үтәмичә, үзенең хакларын күбрәк күреп, өстенрәк күреп яши икән, аның теге ир буларак үскәне, теге дәрәҗәгә ирешү, теге уровень дип әйтгәндәйме, бик түбән дигәнне аңлата. Модада киресенчә. Нишләптер? Чем больше мужчина танда обесценивает женщину, дип әйткәндә, икенче күбрәк хатын кызга шулай өстән карый, как будто ул шул вакытта өстенрәк килеп чыга, күрсәтергә тырышалар. Үзенең иратлыгын, хуҗалыгын брутал шундый теге мин ул хатын кызларның ниләрне күрмим, хатын кыз шундыйрак дип әйткән сүзләр, ул беренче иратлыгын күрсәтми. Һәм инде бары тик нашы по-настоящему үзенең мужественниклеген күрсәтү өчен шушы теге сиңа ул җавап та кайтара алмый, теге беренче үзен саклый алмаган хатынга булышу ярдәм итү, әйме, ярдәм күрсәтү нашы иратның
на самом деле Аллах Тағала үшін яратам деген сөзінің бір көрсеткіші болып тұра. Біз бит енді никахны, ғайланы шуның үшін деп түзейбіз. Шулай бит Аллах ризалығы болсын үшін деп. Һәм иратқа мына шушыңа ирешер үшін, Аллах Тағаланың ризалығына ирешер үшін бір нинди дә теге выгодасыз личный шушы хатының хакларын үтәргә өйрәнү кирәк. Үзенә таба теге справедливый шундый яхшы күркәм игътибар таләп итеп түгел. Менә хатын син җәннәткә керәчәксең, минем теге ризалыкны алганнан соң ана. Наоборот, беренче чиратта үзең яхшы күркәм ир булып, кана, әйме син үзеңнең Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дигән сүзне дәлили аласың. Шушы гаиләне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен төзедем. Шушы гаиләмне карап, шушы хатынымны хакларын үтәп, шушы баламны тәрбияләп, шушы гаиләмне үстереп, аларның хакларын үтәп, мин Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешәм дигән юл хак юл, дөрес юл. Аларның дәрәҗәсен төшереп, аларны мыскыллап, аларның хакларын үтәмичә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп булмый. Шуңа күрә бу очракта инде теге сөйләшергә кирәк. Критика кебек итеп түгел. Хатын-кызлар ярата бит, төртеп куярга наоборот, теге ират кеше үзенең ниндидер начар якларын бәлкем аңа кыйнрак кабул итәргә. Кабул итү мәсьәләсе тоже авыр мәсьәлә бит инде. Үзенең начар кеше иттереп белү, ул теге самооценкага давит, баса, теге горур, шундый үзен яхшы кеше дип санаган кешегә тагы да кыйнрак. Иратлар андый нәрсәгә склонный. Шулай бит. Шуңа күрә иң чиста юл хатын-кызга мондый очракта үзенең тормышын, шушы бала белән көн күрешен шундый иттереп төзергә, чтобы бу иратка шушы хатын янына килү кызыграк булды, дуслары белән сөйләшүгә караганда. Әйтмичә инде менә хатын-кызга иратка бер сүз дә әйтмичә эшләргә була, ул иратны кире гаиләгә чакырырга була, ничек иттереп. Менә син балаң белән яшисең, балаң белән уйныйсың, көләсең, рәхәт итеп яшисең. Ират шуны күреп, сезнең күңел ачуыгызны күреп, синең шундый рәхәт итеп яшәвеңне күреп, ул тормышка керәсе килә. Ул бала белән уйныйсы килә башлый, синең белән уйныйсы килә башлый, шулай итеп яшисе килә башлый. Шулай итеп аның теге это самый чистый путь. Иң теге шундый камил юл. Ну, иратлар яраталар балаларны, алар нык яраталар. Мин үземне сөйләйм, балалар белән күңелле. Совсем беткән юл кебек түгел, теге авыр ситуация түгел. Ләкин шуннан да очратабыз, күрәбез шуннан да. Бар. Хәтта ки үзебездә дә. Бар. Менә бер-беребезне яратырга өйрәнергә кирәк. Амин, шабысын. Хәзрәт, алдагы сорау, никах укытып, әти-әниләребез бу хакта белмәсә, безнең никахыбыз шын булып саналамы? Кызыклы формулировка сорау. Теге этик яктан бирмәгәннәр, просто теге формальный. Бармы безнең юкмы дигән? Юк, син миңа әйтмә аның этика ягын. Син миңа әйт, безнең никах бармы дигәндәй. Бу формально булай карасак, Ханафи мазһабы буенча никах дөрес, әгәр кыз бала әти-әнисенең карамагында түгел икән. Иждивение дип атала инде ул урысча. Әти-әнисе аны акча түләп торып карап яшәтмәй икән. Бу бала үзе өчен җавап бирә ала, вәлисез никах дөрес була. Бу инде бу җавапка Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Айша дигән хатынының шундый гамәле дәлил булып тора. Ул үзенең бер племянницасын әти-әнисенең рөхсәтеннән кала, әти-әнисе булмаганда никахлаштырган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу никах турында аны раслаган дип әйткән. Шуңа күрә бу безнең мазһабыбызда дәлил булып тора. Никах дөрес булсын өчен әти-әнинең теге ризалыгы аның кирәк түгел. Безнең мазһабта. Әмма ләкин бу юлны ачып җибәреп, теге әти-әнисез никахлар укыту дигән юлны минем ачасым килмәс иде. Чөнки әти-әнинең ризалыгы, аларның хәйр фатихасы, шушы никах, гаилә төпле булсын өчен, ул гаиләдә бәрәкәт булсын өчен, тынычлык булсын өчен бер сәбәп булып тора. Ул әти-әнине куясың.
кошып биреп булмый бит инде алардан гомер буе. Әйе, алар синең белән кайсыдыр шушы ниндидер бер вакыт аралыгында әйме теге мөнәсәбәтләр бозылган булырга мөмкин. Теге подростковый вакытта күбрәк шулай теге балалар чыгып китәләр бит инде укуга, бүтән ачуларын ниләрен җыеп, шу мин хәзер самостоятельный бер кеше дип, теге үзен мустакыл итеп күрсәтәсе килә. Теге мин шундый әйбергә ирештем дип күрсәтәсе килә. Теге ачу итеп әтиянигә эшләр эшлиләр. Ахырдан барып шунда туган йортка әйләнеп кайталар. Чута булып чыкмады әле бу тормыш мине сындырды. Чөнки фатиха юк. Әйе, бу тормыш мине сындырды. Әтияни үйгә кайтып көч җыеп калтым әле дип әйләнеп кайтасың. Мин үзем хәтерлим шундай чакларны. Максималист кебек теге уйланмыйча эшләнгән эшләр булмасалар да, теге авырлыклар вакытында әтиянине кайтып, бүтән яраларны, теге җәрәхәтләрне яңадан ямап, яңадан тормышка, шушы тормышның авырлыкларын җиңәргә көч җыеп кайта. Туган йортның шундай теге тазарта торган шундай бер хикмәте бар. Һәм тормыш бит инде ул. Теге ул безнең якын кешеләр. Менә шушы якынлыкны ничәптер безнең теге тизрәк ватасы килә, тизрәк теге мустакыл рәвештә чыгып китәсе килә әтияниләрнең карамагыннан. Ну ул яратуны кая куясың? Әтиеңне яратуны, әниеңне яратуны кая куясың? Ул теге бүген алар синең бәлкем шушы никахыңа каршылык күрсәтәләр дә, алар синнән теге таләп итәләр, алар синдә бүген көндә күрмиләр. Яки ул син алып кайткан кызда, например, әйме күрмиләр шушы гаиләнең төплеген. Ну ул бит теге синең төпсез икәнеңне аңлатмый. Яки ул кызның сиңа килешми икәнлеген аңлатмый. Күрсәтеп бетерергә кирәк, ачыклап бетерергә кирәк. Мин мустакыл кеше, әти-әни. Мин аңлыйм, сез теге миңа бу ышанмыйсыздыр, минем әллә нинди дәрәҗәләрем дә юктыр. Но мин вәгъдә бирәм, мин теге булдырачакмын иншалла. Бу кыз может сезгә ул ошамыйдыр. Ну, мин бит аны сезгә дип алып кайтмыйм. Әйе, ул кәләш теге иншалла сезнең белән матур итеп сөйләшергә өйрәнәчәк. Ул да теге, ул да кеше бит инде. Кеше белән теге гел кырышып яши алмый. Өйрәнәсең, теге укыйга өйрәнәсең, тормыш өйрәтә. Совсем теге бузылып биткән кеше булмаса дигәндә. Әйе. Менә шушы теге каршылык ачыксызлыкта килеп чыга. Күбрәк әтиендә булган теге ышанмаучанлык. Аларның бит чыннан да хаклары бар. Аларның дәрәҗәсе бар, аларның күрү бар. Әйме, ул теге синнән күбрәк кеше күргән тормышында. Ул кешенең йөзенә карап уша әйтергә может. Әйме, нинди кеше ул? Тәртипле кешеме, тәртипсез кешеме? Монда теге өмет бармы, юкмы дигәндәй. Алар бит инде кешене теге үзләренең тәҗрибәләреннән чыгып сразу күрәләр. Скан ясап алдылар, сканер итеп. Әйе. Әтиянигә дә теге бик катгый булмаска кирәк, әйме? Ул бит инде теге кешенең йөрәге шундый хрупкий нәрсә. Йөрәккә мәхәббәт кирде икән, теге хисләр уйный башлады икән, инде монда никахны авырлаштырмаска кирәк. Җиңеләйтергә кирәк. Чөнки никах авыррак булган саен зинага юл күбрәк ачыла. Ул теге тотып калу үзеңне зинадан ул нык авыр эш. Аны үзен тотып кала алган кешеләр бик зур дәрәҗәгә ирешә. Чөнки аның авырлыгы бар. Ул гөнаһтан тотылу аның авырлыгы бик зур дәрәҗәләргә китерә. Шуңа күрә инде безгә тырышырга кирәк никахларны җиңелләштерергә, зинаны наоборот кыенрак иттерергә, һәм инде балаларыбызга кичкенәдән өйрәтергә кирәк. Нинди хатын кирәк сайларга, нинди ир булырга, нинди хатын булырга, һәм балаларыбызның өйдән чыгып китеп, үзләренең зур кеше булганнарын теге шундый максималь рәвештә күрсәтүләренә алар теге килеп терелмәсен өчен алар белән яхшы мөнәсәбәттә булырга тырышырга кирәк. Улым, син молодец, давай, бисен булдырдың, тегесен булдырдың, давай хәзер монда тырышып кара дип теге аларга шундый бер рухи ныклык бирү, поддержка бирү. Шундый форматта бүген көндә балалар белән мөнәсәбәт итәргә кирәк. Мөнәсәбәтне төзергә кирәк, яхшылап, аңлап.
Бары баланы яратасың бит үзеңнеке бит күпме берилген икән хәзер шушы бер теге мәсьәләгә килеп төртелеп бүтән әрәм иткән көчеңне дигән эме биргән көчеңне сызып атып булмый бит. Шуңа яшьләргә кирәк, әти-әниләрне хөрмәт итәргә, әти-әниләргә кирәк балаларны хөрмәт итәргә, менә шушы берлектә, дуслыкта, татулыкта ул килеп чыга, иншаллаһ, бәрәкәтле никах килеп чыга. Амин, иншаллаһ булсын. Гаилә теге әти-әнинең гаиләсендә балалар белән теге мөнәсәбәт ныграк булган сайын, ул теге бу гаиләдә дә хатын белән ир арасында да, аларның балалары арасында да мөнәсәбәт ныграк була иншаллаһ. Амин, иншаллаһ булсын. Хәзрәт, менә мәсәлән, бәлки шуннан да безгә менә мондый сораулар каян килә теге, бәлки никахка салкын карау, теге никах бит инде ул кибеткә чыгып продукт алып керү генә түгел, теге әти-әни белми торган никах, теге әти-әни исә белмәскә тиешләр инде бер караганда. Теге яра соңрак белдерләр әле теге. Андай бер түгел бит инде киләчәктә гомер буе яши торган кеше дигәндәй, бәлки безгә менә элек-электән шул ук әти-әниләрнең никахка карата, киләчәк тормыш турында аз сөйләүләре, тәрбия менә бит яшьтә бүген сезнең белән аз булса да менә шушы никахка кадәр булган мәсьәләләрнең, яшьләрнең проблемаларын дип әйтик инде, аларның элек-электән менә әзер булмаулары. Аллаһка шөкер, мәсәлән, шушы ук үзебезнең хозурда Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның гаилә дәресләре дигән программасы бар, китабы чыкты, Аллаһка шөкер. Юкка гына ул китаплар, программалар чыкмый, чөнки проблеманы күреп торабыз, алар юк түгел бар. Менә мәсәлән шул ук үзебезнең дини нәзарәтебез, яшь килен анда яки Айманды кебек яшь егетләргә Яшькәү дигән проект күрә булса. Менә ансы да иншаллаһ булсын, менә шушыннан чыгып, әйдәгез хәзрәт икәү бергә тотыныйк, бу эшкә булмас инде. Чөнки шуннан да менә бу бәлки проблемадыр. Теге ниндидер бар да сез әйткән һәм бәлки аны көтәргә генә кирәктер. Теге бүген сөйләшмәсәгез иртәгә берсе көнгә сөйләшә башларсыз һәм никахны да теге бүген түгел берсе көнгә ясарсыз дигәндә, ләкин әти-әнинең, валинең ризалыгы белән, ике як фатиха белән дигәндәй, ниндирәк теге бит әти-әни эшендә балаларын никахка бирү, өйләндерү, ул теге аннан да зур нәрсә юк дигәндәй. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Хәзрәт, бәлки инде бүгенге соңгы сораудыр, бер 10 минут тирәсе вакытыбыз калып бара. Моннан да зуррак борчулыга китерә торган мәсьәлә бар. Бүгенге көннең бер күпмедер гаиләдә менә шундый сорау биргәннәр: ни өчен соң мирас калдыру борчулы гаилә мәсьәләсенә әверелде? Андый проблема бар микән? Андый проблема юк дип әйтергә бик кыен, чөнки күп кенә авылларда кунакта булганда яки кайбер гаиләләрдә кунакта булганда, мәсәлән, Казанда, башка шәһәрләрдә ашта мәсәлән булганда сорау биргәч, теге күпме менә бу авылда буш тора торган йортлар дип, яки ничәсе дә хуҗалык дип сорау биргәннән соң алар җавап кайтаралар. Мәсәлән, авылда мәсәлән 200 йорт бар. Шуның 180-дә кеше яши, яки 180-дә мәсәлән гаиләләр яши. Шуның тагын 10-сында әбиләр яки бабайлар үзләре генә балалар кайтып бери. Калган теге 5-се яки 3-се яки берәү булсын буш тора. Ник буш тора? Әти-әниләре вафат булгач, балалары бүлә алмады. Балалары шушы йортны бүлә алмады. Кемдер әйтте, миңа гына калсын, үзем карамын дип, кемдер әйтте, әйдәгез аны бүләбез, акчасын итәбез, кемдер әйтте тагын нәрсә һәм хәтта менә берсендә бер хәзрәт мәче яшәп утырдык, мине ди ашка чакырдылар ди, нак менә ике туган арасын төзәтер өчен. Ягъни аш итеп чакырдылар, килдем, карыйм, ике туган, бер туган сөйләшмиләр. Ахырдан өченчесе миңа килеп әйттеләр ди, хәзрәт, монда менә шундый вакыйга да бар. Алар дөресенә сөйләшмиләр, вагазында шулайрак сөйләшәләр дип. Шуннан да менә дини яктан караганда әлбәттә аңлашыла ки, Аллаһ Тәгалә бүлеп куйган мирасны. Мирас. Ләкин бит менә бездә монда, бездә бит юк андый бер. Мирас. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән, иң әүвәл минем өммәттә мирас бүлү турында гыйлем беренче булып юкка чыгачак дигән.
мирас бөлу мына шыннан да Аллах Тағала теге шундый жидди бер сорау булуын аңлап, мына шушы кешеләр арасында низаклар килеп чыгу ихтималлыгын белеп, шушы бәндәләренә Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бәйнә-бәйнә аңлаткан. Мирас мәсьәләсе ул чистый математика. Анда килеп утырасың. Динебездә. Әйе, менә без мирас фәннәрен өйрәндек, мирас гыйлемен. Анда бусына шуны хәл, бусына шуны хәл, бусына бүтән категория кертеп була, шушында бүтәнесенең халаты, теге күпме булырга тиеш икәнен, монда бүтәнесе шәйнәлгән. Әмма менә шушы үзебезне гыйлемсезлеге аркасында, шушы традицион мөселман дип үзебезне аңлап шушы категорияга кертүебез аркасында, biz традиционный мөселманнарга инде менә без теге намаз укымыз, без Аллаһка ышанабыз дип әйтәбез дәйме, үзебезнең өстән бүтән теге Аллаһ Тәгалә безнең өскә бастырып куйган нәрсәләрне төшерәбез, җибәрәбез. Шунлык белән килеп чыга. Әйме? Чөнки без кешенең хакын, Аллаһ Тәгаләгә биргән хакны теге алабыз. Әйме? Аллаһ кушканча дип без үзебез теләгәнчә. Менә кайчан без Аллаһ Тәгаләнең юлыннан тайпылабыз, Аллаһ Тәгалә кушканча эшләмибез, шул вакыт Аллаһ Тәгалә безне авырлык белән, кыенлык белән сыный. Кайткан кешегә Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Менә шушы авырлыктан соң, менә шушы ул бит инде борчулы мәсьәлә дип әйтәбез. Ул борчу бит инде катгый нәрсә, ул авыр нәрсә. Аның белән яшәргә кирәк. Ул туганнар белән ыгы-зыгыда, менә бу теге бүлештә, аны бит әле теге йөрәктә тутып, ишет тормышыңны эшләп, шушының турында уйлап йөрергә это күпме көчне ала бит ул. Ул авырлык. Шушы авырлыктан чыгыр өчен, шу борчуны күңелдән, йөрәктән төшерер өчен безгә кирәк кайтырга шушы Аллаһ Тәгаләнең юлына басарга кирәк. Аллаһ Тәгалә аны теге специально, безгә шулай итеп ясаган. Любой менә кеше гөнаһ ясый, гөнаһ эшли, кире кайтарыр өчен, Аллаһ Тәгалә турында уйлансын өчен, ул авырлык түгел, безнең өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, чтобы без уйланып кире кайтык Аллаһ Тәгалә юлына. Гораздо теге кешегә бит инде күпме бер рәхәтрәк, җиңелрәк, кайчан аның туганнары белән теге мөнәсәбәтләре яхшы. Яхшы булсын өчен килешеп утырабыз. Җәмәгать. Монда һәрберебез үзенә тартасы килә. Син былай дип әйтәсең икән, синеңчә була, минеке истә тотылмый. Син былай дип әйтәсең икән, синеңчә эшлибез икән, синеке истә тотыла, минеке истә тотылмый. Киресенчә. Нишлибез? Ничек эшләргә? Кайда шушының юлын табырга? Бер кешенекен алабыз икән, туры килешеп икенчесенә гаделлек сакланмый. Ләкин аларга кирәк монда Аллаһ Тәгалә куйган үлчәүне. Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен мизан итеп алырга кирәк. Сиңа да түгел, миңа да түгел. Аллаһ Тәгаләгә тапшырабыз шушы эшне, Аллаһ Тәгалә куйган шушы әмеренә ризалык китерәбез. Син үзеңнең шушы менә мин Аллаһ Тәгаләнең әмеренә риза дип куйганнан соң, үзеңнекен алып атып, үзеңнең шушы әйбернең ризалыгын биргәннән соң, син Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешәсең. Һәм үзеңнән шишерсә дә булыр әле. Иншалла. Аллаһ Тәгалә бит моны юкка бирмәде, шулай итеп яшәргә кушты безгә. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел. Безгә кирәк бит беренче чиратта. Безгә кирәк. Чөнки безгә моны шу тынычлык кирәк. Җиңеллек кирәк. Җиңел шушы юл. Инде бер яшькән як үзебезгә проблемаларны үзебез табабыз дип, шунда шуңа кайтып калабыз кебек. Аллаһ Тәгалә ничек кенә булмасын, теге туганнар арасында туганлыкларын саклап, бер-берсенә карата матур яшәү рәвешен бирсен. Никахлашмаган парларга никах, матур күркәм никахлар насыйп булсын иншалла. Хәерле парлар насыйп булсын. Инде менә хөрмәтле хозур тамашачылар, исегезгә төшерәбез. Бүген безгә үзенең гыйлемнәре белән закатларын чыгар дип әйтәк инде. Абдурахман ибн Ауф исемендәге мәчетебезнең имам хатибы Данис хәзрәт Баһауддинов. Данис хәзрәт инде әлхәмдүлилләh теге тагында тирән гыйлемнәр алып, тагында монда килеп күрешеп, шушылай сөйләшеп утыралар. Насыйп булсын, киләчәктә дә иншалла шушы ният белән сезгә саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгалә разы булсын. Амин. Хөрмәтле хозур тамашачылары, чираттагы имамнан сырык тапшыруында инде ахырына якынаша,
вакытыбыз чыгып килә, шуңа күрә сезнең белән кабаттан күрешүләргә кадәр дип саубуллашабыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, бәрәкәте барчабызга да ирешсә иде дигән ният белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.